Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Евлашева бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Акчурина Равилә Ади кызы каршылый. Гомер тантанасы белән чын күңелдән аны Җалалетдиновлар гаиләсе, кызы Әлфия, кияве Илдар, оныгы Ильяс кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ак мамыктай җир өстенә карлар ява. Кыш фасылының беренче көне безнең өчен олы шатлык гомер буе. Чөнки нәкъ бу көндә Газизәнкәебез туган көнен каршылый. Аның гомер юлы турында китап язып булыр иде. 1942 елны илебез дәһшәтле сугыш эчендә чорналган чакта ул бу дөньяга беренче авазын сала. Бабабыз Урал яклары Свердловск өлкәсендә танкылар чыгару заводында хезмәт иткән чак була ул. Шит яктан, аш, ялангач килеш бик авыр балачак еллары күрәләр. Ләкин сугыш тәмамлангач, гаиләләре янәдән туган якларына, Пенза өлкәсе Алиева авылына күчеп кайта. Шул авылны әниебез туган авылы дип саный. Чөнки дөрестән дә ул анда үсеп, мәктәпне тәмамлый. Аннары үзенең яраткан һөнәренә училищеда китапханәчегә укый. Сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, 27 ел ул Кузнецк районының китапханә системасында балалар белән эшләү юнәлешенең директор урынбасары булып хезмәт итә. 1973 елны ул үзенең гомерлек ярын очратып кияүгә чыга. Киләчәккә якты өметләр баглый. Ләкин язмыш үзенчә хәл итә. Кызына, миңа бары яшь ярым чакта ул бер ялгызы баласын кочагына кысып кала. Шул вакыт аңа билгеле авыр булгандыр. Ләкин ул нечкә талдай, җилләрдән иелсә дә сынмады, сыгылмады. Бүген ул мин, кызының гаиләсе белән Евлашева бистәсендә матур картлык кичерә. Оныгы өчен иң ягымлы дәү әни булып тора. 1000 рәхмәт барысы өчендә. Кадерлебез, бездән сиңа иң зур теләк саулыклы, озын, иманлы гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп озын-озак яшә. Оныгың сине шул кадәр көчле ярата, әбекәй дигән сүзләре авыздан өзелми яши. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше, без бәхетле янда булганда. 1000 рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаманда сабый бала гына, бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең, бәхетләрнең телебез тулысын, шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Хөрмәтле Равилә Адиевна, бар теләкләр чынга ашсын. Бәхетле картлык алда да кичерегез. Ә хәзер якыннарыгызның музыкаль бүләген тыңларга чакырып калабыз. Şeşlerimde ağardı dime, uylama gel farklılıkında, balında üsken şeşekler gibi yayıldı gel senin yanıma. Qartaymale, ənkəy qartaymale, sin bitirizini, yürək yılısı, üttüq mürlərdi, qaygırmale, düzgələ, gürləb yaşısı. Bişek jırlarım
bizge jırladın, üsterdin bizimi, süydün nazladın. Taralıştık biz türlü yaklarga, biz barımızda rahmetli sima. Qartaymalı, ənkəy qartaymalı, sen bitirizinin yürək yılısın. Üttü ömürlerdi kaygırmalı, bizgele gürlep yaşaysın. Dünyada var biten keyler, saklarga girer bizge alarını. Qartaymasınlar, mengüge kalar enkeyler bizinin turmuşunun yemi. Qartaymalı, ənkəy qartaymalı, sen bitirizinin yürək yılısın. Üttü ömürlerdi kaygırmalı, bizgele gürlep yaşaysın. Qartaymalı, ənkəy qartaymalı, sen bitirizinin yürək yılısın. Üttü ömürlerdi kaygırmalı, bizgele gürlep yaşaysın. Bizgele gürlep yaşaysın. Qartaymalı, ənkəy qartaymalı,